Сәлем, дуслар. Шаян пластилин сезне күрергә бик шат. Бүген без синең коллекцияны тагын бер матур сынга баетачакбыз. Аның өчен безгә ак кагаз бите, кызгылт сары, кызыл, көррән, яшел һәм ал төстәге пластилиннар кирәк булачак. Менә алар, күрегез. Шәп. Безгә тагын пластилинны кисә торган җайланма, стек һәм теш чистарткыч таякчыкларны барлап куярга кирәк. Менә алар барысы да әзер. Хәзер без бик ачык төстәге шүлмәктә яшәүчене әзерләрбез. Ул гөл булачак. Гөлләр туфракта үсә. Туфракны ясар өчен безгә крем пластилинны алып, җитез бармакларыбыз белән шарчык әвәлибез. Йомшарган пластилиннан әллә нәрсәләр ясап була. Безгә әйләндерелгән трапеция сыман шүлмәк ясарга кирәк. Игътибар белән карап торыгыз. Менә шулай бик җиңел генә ясала ул. Монда әлбәттә бик күп көч һәм сабырлык кирәк. Дускай, минем арттан кабатла. Кызлар, малайлар, сезнең дә өйдә үсә торган гөлләрегез бармы? Алар өйләрнең бик матур бизәге. Әле тагын гөлләр өйдә кислород булдырырга ярдәм итәләр. Шуңа күрә өйдә һава чистарак була. Менә шундый файдалы күршеләр алар. Шүлмәгебез әзер. Тар ягы белән биткә беркетеп куйдык, менә бит. Дуслар, гөлләр нәрсә белән тукланалар икән? Су белән, дөрес. Әлеге су җиһазларны бозмасын дисәгез, аз куйма ясарга кирәк. Көрән төсле пластилин белән буйчыклар ясыйбыз да, шүлмәк төбенә ябыштырабыз. Калган кисәген читкә алып куябыз. Аның әле безгә кирәге чыгачак. Менә шулай. Шүлмәк әзер, дуслар. Менә өске катын ябыштырып куябыз да. Менә булды. Хәзер яшел пластилинны алабыз да, уч төбендә буйчык әвәлибез. Менә шулай, шушы буйчыктан сабак ясыйбыз. Ул бик сыгылмалы, төз кояшка таба карап үсә. Гөлләр кояшны бик яратканга, аларны тәрәзә төбендә үстерәләр. Күрегез әле, әнә гөлнең сабагы кояшка таба тартыла. Шәп. Көрән буйчыкны алабыз һәм шүлмәкне бизибез. Бик шәп килеп чыга. Менә гөлебезне кояшка каратып куйдык. Димәк, ул тиздән чәчәк атачак. Менә чәчәк ясар өчен кызгылт сары төсне алабыз. 6 ачык төсле чәчәк яфраклар ясыйбыз. Һәрберсен аерым ясарга кирәк. Бармаклар ярдәмендә пластилинны әвәлибез дә, яссы тамчылар ясыйбыз. Пластилин йомшаграк булган саен, ул төрле форманы җиңелрәк ала. Шуңа күрә тырышып җылдырга онытмагыз. Килеп чыккан тамчыны очлы башы белән аннары инде сабакка беркетербез, дусларым. Менә шулай. Бергә тоташып торсыннар, чын дуслар кебек, бик матур була. Җир йөзендә чәчәкнең 258,650 төре бар. Алар бер-берсенә охшамаганнар да, ләкин төзелешләре бер төрле. Һәрбер чәчәк 4 төп өлештән тора. Беренчесе яшел тышка кәсә, ул яфрак кәсәләреннән тора. Аның эчендә яфраклар бар, яфракта орлыклар хасил була. Аларны абыйлы сеңелле дияргә дә була. Синең абый апаларың, сеңелләрең бармы? Шәп. Димәк, син аларга әлеге матур гөлебезне бүләк итә алачаксың. Үз кулларың белән ясаган бүләк иң яхшы бүләк. Чынлап әйтәм, ышаныгыз. Мондый гөлне бүләк итсәләр, синең дә һич шиксез кәефең күтәрелер иде. Шәп, дусларым, шүлмәктә безнең күркәм, мөләем гөлебез үсеп утыра. Бик матур килеп чыга. Инде, дусларым, хәзер чәчәкне бизәр вакытта җитә. Аның өчен без үзебезнең стекны алабыз да, чәчәгебезгә сызыклар сызабыз. Менә шулай. Шәп килеп чыга. Мин бер әйбер уйлап таптым. Әйдәгез чәчәккә кызгылт сары яфраклар үстик. Бу бик шәп булачак. Тизрәк кызгылт сары пластилинны алабыз да, 6 өлешкә бүләбез. Минем арттан кабатлагыз. Пластилинны кулларда йөгертәбез, тамчылар ясыйбыз да, кызгылт сары яфраклар өстенә беркетәбез. Күрәсезме? Сезнең дә нәкъ шулай килеп чыгадыр дип уйлыйм. Яфракларны менә бу өлешеннән беркетсәк, әйбәтрәк килеп чыгачак.
Игътибарлы бул. Кызыл яфраклар кызгылт сарыларыннан кичкенерәк булырга тиеш. Дуслар, чәчәкләрнең төсе ничек шундый ачык төсле һәм хуш исле икәнен беләсезме? Шулай итеп алар үзләренә күбәләкләрне, бал кортларын һәм башка бөҗәкләрне кызыктыралар икән. Алар чәчәкләрне сәркәләндерәләр. Шулай итеп аларның орлыкларыннан яңа чәчәкләр үсә башлый. Төрле төсле чәчәк аланы барлыкка килә. Дусларым, сез дә орлыклар утыртып, аларга тиешенчә су сибеп, үсентеләр үстереп карагыз. Матур килеп чыга. Шулай бит. Кызгылт сары тамчылар өстенә беркетәбез. Менә була. 6 кызыл яфрак безнең чәчәгебезне тагын да матур айта. Алга таба ни эшләрбез икән, дусларым? Кем белә? Ягез әле уйлап карагыз. Менә хәзер беркетеп бетерәбез дә. Дусларым, уйладыгызмы? Хәзер соңгысын ябыштырабыз да. Менә шулай. Әлбәттә, стык ярдәмендә озынча буйчыклар ясыйбыз. Булай иткәч гөлебез чынга охшый. Шәп, чәчәкнең уртасында ал түгәрәк булачак. Менә, матур. Пластилинны жылтабыз. Шулай ук бармаклар белән кысабыз. Яссы түгәрәкне чәчәкнең уртасына урнаштырабыз. Искиткеч. Хәзер чәчәгебезгә яфраклар ясыйк. Яшел пластилин алабыз да, яхшылап бармакларда жылтабыз. Әвәлибез. Башта шарчык әвәлибез. Аннары озынча тамчыга охшатабыз да, ян кырыен туры итеп ясап куябыз. Менә шулай. Гөлгә яшел төс һавага кислород булып чыгарга ярдәм итә икән. Булды, сабакка беркеттек. Матур булды. Сынчы ярдәмче стек белән сызыклар сызабыз. Чын кебегәеме? Шүлмәкне матурлап куябыз. Безнең шедевр әзер. Ачык төстәге гөл синең өеңне бизәп торачак. Мин сезнең белән сау булашам. Хуш-хуш.